Selam dostlar, siz Tatarstanның төп яңалыкларын карыйсыз. Һәм атнаның төп яңалыгы Робертның тагын бер чәче агарды. Икенче атнага тагын бер сагарача көтәбез. Киттек. Сейшәмбедә Казанда 25 пенсионерның гомерен өзгән җинаятьчене тоткарлыйлар. Аны берничә ел буе эзләгәннәр. Ир кеше сүзләренә караганда, җинаять кылуга аны акчага кытлык һәм ашарына булмау үтергән. Ни өчен нәкъ менә пенсионер ханымнарга һөҗүм итүен аңлатмаган. Әмма моның сәбәбе булай да аңлашыла. Хәзер аңа гомерлек төрмә яный. Бу яңалык турында әйтер сүз юк башка. Владимир Путин блогер Рөстәм Нәбиевне экстремаль спорт төрләре белән шөгыльләнмичә бар игътибарын гаиләсенә юнәлтергә киңәш итте. Активист онлайн конференция барышында дәүләт башлыгына Эльбруска менүе һәм парашюттан сикерү турында сөйләгән иде. Рөстәм җитәр инде, сикердән тукта хәзер. Әнә нинди матур кызларың бар синең. Игътибарыңны аларга юнәлт, диде Путин Нәбиевка. Бер дә Путинга ошатып сөйли белмисең икән. Соң Путин да татарча сөйләшмәй бит. И сәмисез. Ел сайын Чаллының кран заводы эротик календарь чыгара. Бу елда искәрмә түгел. Тизерны караганнан соң завод җитәкчелегенә игътибарны календарь ясауга түгел, җиһазларны яңартуга юнәлтергә киңәш итәр иде. Карале, синең бу календарьга карата мөнәсәбәтең ниндирәк микән? Исе булгандыр кызларга, шуңа шишенгәннәрдер. Монда да эссе чатыймы? Шишин? Узган атнада Иннополиста дезинфектор роботны тәкъдим иттеләр. Һәм алдан ук елына шундай 300 робот ясый алачакларын да фаразлап куйдылар. Матбугат вәкилләре һәм виплар булган презентация яхшы да узган кебек, әмма икенче көнне журналистларның күбесенең күзләре пешүе ачыклана. Шулайрак, кыскасы киберпанк уенын әзерләгән арада Иннополиста инде олы кубынып, Skynet белән терминаторлар эшләп яталар бугай. Гүзәл, миңа синең киемең һәм мотоциклың кирәк. Роберт, ниләр сөйлисең инде син? Минем гомердә мотоциклның булганы юк. Кием соравым сине гаҗәпләндермәдеме? Права алу имтиханына яңа йөртү күнекмәләре өстәмәкчеләр. Кире якка борылып китү, ягъни разворот һәм борылышлар ясый белүне тикшермәкче булалар. Яңа гына рульгә утырган йөртүчеләргә бу ничек ярдәм итер, билгесез, әмма без яхшы беләбез. Машина йөртә белү язмаган булса, күпме генә өйрәтсәң дә юк инде. Язмаган булгач акчагызны күбрәк әзерләгез. Йөртүче документын сатып алуда кыйммәтләнә диләр. Син, кстати, наркологны бирдеңме? Юк, сатып алдым. Кемнән? Психиатрдан. Татарстан хөкүмәте 31 декабрьне ял көне дип игълан итте. Зато 26-сы эшлибез. Ура! Чань-5 Кытай аппараты Кытай әләмен айга менгереп, аның бер ягын гына фотога төшергән. Икенче якта нинди флаг икәнен шамалыйсыздыр инде сез. Башкортстанда электромобильләрдә җилдерүчеләрне 3 елга транспорт салымыннан азат иткәннәр. Бу бәхеттән барча күршеләр электрик җайланмасы булган машиналар алырга ыргылгандыр инде. Әйтерсең, электромобиль алырга мөмкинлеге булганнарның салым түләү белән проблемасы бар. Ярый инде, тиен кесәне тишмиде бит. Тишмиде бит, тишмиде бит. Тишмиде бит, тишмиде бит, тишмиде бит, тишмиде. Татарстан уйлап табучыларының протокол дигән фантастик уены PlayStation, Xbox һәм Nintendo Switch консольләрендә тәкъдим ителәчәк. Бу Татарстанның беренче уены булачак. Шындыкта бездә бер кызыклы бер кибер уен уйлап тапканнар иде инде. Хәтерлисеңме син? SMS пропусклар дип аталайды ул. Аны бар халык, барча платформаларда уйнады. Аннан да яхшы стратегияне Татарстанда уйлап тапмаслар мөгаен. Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сәүбәнович коронавирустан Вектор компаниясе вакцинасын гына ясатачагын белдерде. Чөнки аны татар кешесе Ринат Мәхсүтов ясаган ди. Хөрмәтле Фатих Сәүбәнович, татар уйлап табучыларын яраткач, ни өчен сез Татарстанның КамАЗында түгел, чит ил машинасында йөрисез соң? Бүтән дөнья татарлар конгрессының Милли шурасы 2021 елны татар халкының бердәмлеге елы дип игълан итте. Алга таба да конгресс һәр елга шулай исем билгеләячәк дип уйланыла. Чираттагы тапкыр оешмаң турында искә төшереп, ниндидер эш кылганыңны күрсәтергә теләгәндә, шулай эшлиләр гадәттә. Күрәле, әйдә 2нче елның бер аен Татньюста Роберт белән Гүзәл бердәмлеге ае дип игълан итәбез. Нәрсә, файдасы күбрәк булыр? Һәм чыгарылышыбыз ахырында Казанда 2 автобус януы сәбәбе ачыкланды.
Урамда шактый салкынайтты, Казан мэриясе шул рәвешле шәһәрне җылыта. Шуның белән узган атнаның яңалыклары тәмам. Сау булыгыз. До свидания. Auf Wiedersehen. Goodbye. Ciao. Туктап. Ciao.